Калмадымы? Укый башлыйбыз. Ният кылабыз. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Илаһи ният кылдым Аллаһ ризалыгы өчен. Хәбибулла кызы Гөлнар апабызның рухына җеназа намазы укымакка. Юнәлдем кыйбла тарафына. Халиса лиллаһи тәгалә. Аллаһу әкбәр. Аллаһу әкбәр. Аллаһумма салли аля Аллаһу әкбәр. Аллаһу Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Ya Rabbim Allah, шушы укылма җеназа намазларыбызны үзеңнең рәхмәтләрең белән кабул әйләсәң иде, әҗер савапларын да Хәбибулла кызы Гөлнар апабызның рухына ирештереп, рухын шат кылып, ахыргы сәфәрләрен хәерле кылсаң иде. Юлларында да рәхмәт фәрештәләре юлдаш булып, каберләрендә дә рәхмәт фәрештәләре каршылап, каберләрен киң нурлы кылып, ахыргы урыннарын югары фирдәви җәннәтләрдә кылсаң иде. Я Раббым Аллаһ, Хәбибулла кызы Гөлнар апабыз да, балаларыннан, туганнарыннан, оныкларыннан, бергә эшләүчеләреннән, Я Раббым Аллаһ, алардан бер үзең разый, бәхил булып, риза булып китүләрен насыйп әйләсәң иде. Я Раббым Аллаһ, югары фирдәви җәннәтләрең белән сөендерсәң иде, шатландырсаң иде. Субхана раббика раббил гыйззәти гамма ясифун ва саламун алал мурсалин вальхамдулиллахи раббил аламин. Аллаһумма раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Раббана гфир лана ва ливалидина ва лилмуъминина яума якумул хисаб. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тақаббал Аллаһ минна ва минкум. Аллаһ Тәгалә кабул әйләсен. Инде урыннары җәннәттә булсын. Хәзер сүзләр әйтсәләр, әйтсәләр, без әйбер подставкаларны алып килик, урындыкларны.